Hayırlı kün muhterem телевизор караучылар. Табигатның язга йөз тоткан бер мәлендә сезнең белән эфирда мин Миңназыйм Сәфәр булырмын. Әйе, табигат язга карап бара. Ә менә без кая таба барабыз? Алда безне тагын нинди сикәлтәләр көтә? Мондый сорауларга җавап бирү өчен я күрәзәче, яки бик зур тормыш тәҗрибәсе туплаган аксакал булу шарт. Без бүген студиягә икенчесен чакырдык. Васил Габдулла улы Гайфуллин 1937 елның 23 мартында Мөслим районының Югары Табын авылында дөньяга килә. 7 еллык мәктәптән соң Минзәлә педагогика киллиятын тәмамлап, укытучы булып эшли. Казан педагогика институтын тәмамлагач та үз районына укытырга кайта. Районның мәгариф бүлеген җитәкли. Аспирантура тәмамлап, Казан педагогика институтында эшли башлый. Физика-математика факультетында декан булып эшли. 1990-1997 елларда Татарстан мәгариф министры, аннары Татар дәүләт гуманитар институтының ректор итеп билгеләнә. Педагогика фәннәре докторы, профессор, Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе. Каюм Насыри исемендәге премия лауреаты, Россиянең ат казанган югары уку йорты хезмәткәре. Hayırlı kün Васил әфәнде. Hayırlı gün. Менә сез аксакал буларак әйтегез әле. Бүген татар телен белү безгә әллә ни кирәге юк. Ул безнең инде болай да беләбез без аны. Без рус телен, инглиз телен белеп балаларыбызны кеше итәсебез килә дигән атаналар нинди хата ясыйлар? Зур хата ясыйлар. Үз милләтеңнең телен белү һәрбер кешегә мәҗбүри. Телеңне дә белмәгәч, ул инде нинди милләт булсын. Үзенең халкын яратмаган, илен яратмаган кешегә шулай телен санга санамаска мөмкин. Bu hal белән мин килешә алмыйм. Алар бит аны сөйләм телен белүне татар телен белү дип саныйлар. Һәм татар телендә белем алуга шуңа күрә баш аяклар белән каршы туру менә шуннан килеп чыгадыр дип уйлыйм мин. Шулайдыр. Кия үзебезнеке дип. Шулайдыр. Шулайдыр. Дөрес түгел әлбәттә. Менә алабыз икенче якта килеп сорау бирәм мин сезгә. Менә сез Мөслим районындагы эшкәр бер татар авылы дип әйтик инде. Гомер-гомергә татарча гына сөйләшкән. Шул авылда татарча белем алып, 7 еллык мәктәпне тәмамлаганнан соң педучилище дип әйтәбез, күллият дип әйтәбез, анда татарча белем алып. Шуннан соң педагогия институтына килеп, анда татарча белем алып, министр дәрәҗәсенә ирешкән кеше буларак, менә сезгә комачалык иттеме соң ул татар телендә генә белем алу? Юк. Biz педучилищеде дә, Казан дәүләт педагогия институтында да татарча укыдык барлык фәннәрне. Безгә югары математика, югары физика курсларында профессор Әл-Мухамедов, Хайри Салахович Нәҗмиев, Каттусаби Юсупов, Кудашев һәм башкалар рәхәтләндереп татарча укыдылар һәм безгә бик аңлаешлы булды. Кирәк икән без русчада укыйдык, рус теле кирде безгә беренче класстан башлап. Шуңа күрә бу безгә бернинди комачаулык тудырмады. Без практик узара баргач мәктәпләрдә татарчада да русчада дәрес бирәйдек. Икесендә бердән әйтеп башкардык. Бер телне камил белгән кеше икенчесендә өйрәнә дигән сүз. Икенчесендә өйрәнә. Комача уламый берсе-берсенә. Шуңа күрә телне белү әлбәттә кирәк. Телеңне белсәң, халкының тарихын да беләсең. Мәдәниятендә беләсең һәм үз халкыңның киләчәгендә күз аллыйсың. Менә ул бит сезнең вакытта да, дип әйтәм, 90-97 елларда сез министр булып торганда, мәгариф министры булып эшләгәндә дә андый каршылыкка очрагансыздыр дип уйларга кирәк. Чөнки халыктагы андый фикер йөртү бит инде бүген генә калган эш түгел. Менә ничек җиңә алдыгыз соң сез вакытта? Biz халыкның башта үткән тарихын өйрәндек. Татар халкы борын-борыннан укымышлы булган бит. 5нче гасырларда да татар халкы укый яза белгән. 8нче-9нче гасырларда Волга буе болгарларының төрле типтәге уку йортлары булган, мәдрәсәләр булган. Мондый уку йортлары алга таба Европа илләрендә дә барлыкка килгән. Ә бездә шу әйбер әле Совет властының беренче елларында да әле шул дәвам итте. Казанда гына да шул 30нчы елларда 20дән артык татар мәктәбе эшләде. Һәм татар мәктәбендә тулы кеше белән укыту тәрбия эшләре алып барылды. Менә бу сырлар әкренләп җимерелде. Ләкин 90-30 елларда
80'den артык педагогия училищесінде, 20-ден артык пединститутта милли мәктәпләр өчен кадрлар хәзерләнде. 30 елда Россия Федерациясындагына да 54 телдә мәктәпләр эшләгән. Димәк, 54 милләт үз мәктәбен булдырган, үз мәктәбендә эшләгән. Менә соңгы вакытта әкренләп bir iş Совет халкы төзү идеясын тормышка ашыра барып, милли мәктәпләрне кыскарттылар һәм бетерү алдында торды. 90 елларда Нурлатта, Шештайда, Бөгелмәдә, Лениногорскида, Зәйдә, Зеленодольскида һәм башка шәһәрләрдә бер генә татар мәктәбе дә булмады. Шаллыда бер мәктәп, Казанда 2 мәктәп калган иде. Аларда укулар рус телендә алып барыла торган татар мәктәбе дип атала. Менә без 90 елда шу шәһәрне күтәрә башладык. Күтәрмичә мөмкин түгел, халыкның үзеңә уяна башлады, үзенең телендә укуның кирәклеген аңлый башладылар, һәм без бу эшкә бик ныклап кирештек. Башта концепциясын төзедек, милли мәктәпне торгызу концепциясе. Концепция буенча программа ясадык, эш планнары булдырдык. Шулар буенча оештыру эшләрен башландык. Мәгариф министрлыгында милли мәгариф буенча министр урынбасары штаты булдырдык. Мәгариф министрлыгында милли мәктәпләр бүлеге булдырдык. Анда Хоҗи Әхмәтов кебек уңган җегетләр эшләде, бик тырышып, матур эшләдек. Шәһәр мәгариф идарәләрендә, район мәгариф идарәләрендә мәгариф идарәсе башлыгының милли мәктәпләр буенча урынбасары штаты булдырдык. Шәһәр мәктәпләрендә мәктәп директорының милли мәктәпләр буенча ярдәмчесе булдырдык. Менә шул эшләр буенча көн сайын шушы теманы алга куеп, контрольдә тотып, эшләп, шактый үзгәрешләргә ирештек без. Балалар бакчалары ачтык, татар мәктәпләре булдырдык, татар гимназиялары булды, төрле типтагы уку йортлары булдырдык, фәннәрне тирәнтен өйрәнү буенча физмат мәктәпләре, химиология мәктәпләре, филология фәннәре буенча мәктәпләр һәм башкалар. Әлбәттә, бу эшләр җиңел генә бармады. Халыкның барысы да бу эшкә уңай карамый иде әле, ләкин тора-бара каршылыклар бетте. Бөтен балаларга да татар теле дәресләре керттек. Бөтен милләт балаларына. Бөтен милләт балаларына. Яһүд балалары да, урыс балалары да, чуаш балалары да татар теле укыды. Куркып кына башлаган ик, бердән дә куркырлык әйбер булмады. Матур гына укып яттылар, тырышып өйрәнделәр. Шаллыда bir класс балаларынан татарча уку, татар теле укытучысы хәзерләү группасы әзерләнеп китте. Менә шундый уңышлыклар белән эшли башладык. Һәм шактый нәтиҗәләргә ирешелде. Татар төрек лицейлар ачтык. Буларда балалар 4 телдә укый. Татар теле, рус теле, төрек теле, инглиз теле. Һәм шушында укыган балаларның тәртиплелеге, уңганлыгы, булганлыгы әле хәзердә күз алдында. Нәтиҗәләрен биреп тора. Нәтиҗәләрен биреп тора. Әлбәттә, вазгыять үзгәрде, Васил әфәнде. Вазгыять үзгәрде бит без инде без. Кырысланды, законнар, гомумән баш итмәслек каршылыклы законнар кабул ителә башлады, конституциягә каршы килә торган дип әйтәбез инде. Ләкин менә шул чорда да без үзебезчә Татарстанда күп телле мәктәпләр ачуыбыз менә бу мәктәпләрне саклап калырга ярдәм итер дип уйлыйсызмы сез, татар мәктәпләрен, татар телен гамәлдә калдыру өчен? Мин эшли башлаган 90 елда Казанда 1% татар балалары татар мәктәбендә укый. Нинди мәктәп икәнен әйттем инде, ансы да укулар рус телендә бара торган татар мәктәбе. Онынчы интернет бар иде, анда Татарстаннан җыелган балалар, һәр районнан килгән балалар. Булар бик аз бит инде. Менә шушы тырышып эшләүләр, һәрбер көнне контрольдә тотып, җәмәгать оешмаларының ярдәмнәрен тоеп, һәм башка чаралар күрү аркасында 90 еллар ахырына 60%-ка якын татар баласы татар мәктәбендә укый башлады. Бу инде зур күрсәткеч. Алга таба да һаман эшләргә туры килсә, бу эш әле һаман да яхшы барырга тиеш. Ләкин мин соңгы вакытта карашлардан чыгып, эшләгәннәрнең нәтиҗәләрен бик күрмим.
һәм алга барыш сизелмәй кебек. Менә бу күп телле мәктәпләр дип әйтәбез, билингваль мәктәпләр дип әйтәбез инде без. Алар әлбәттә Казанда һәм зур шәһәрләрдә генә әлегә аларның бит инде күпләп ачу мөмкинлеге әле шикләнгән дип әйтергә кирәк. Менә шул мәктәпләр күбрәк булган чакта әлбәттә миңа калса аның нигезе булыр шикелле. Татар телен укытуның. Безнең конституциядә, Россия конституциядә милли мәктәпләргә бернинди киртәләр юк. Анда һәрбер ана телендә укуга хокукы бар дип язылган. Менә шул хокукны тәртипне булдырырга кирәк. Һәрбер бала беренче класска һәрбер милләт баласы ана телендә укый башларга тиеш. Без аның башка чит телдә уку башлавын белән үсешен тоткарлыйбыз. Алга китеш булмый. Менә шул әйберләрне эшләгәндә, әлбәттә без алга барыр идек. Менә сез гомерегез буе укытучылык белән шөгыльләнгәнсез. Вазифабыз дип әйтәбез, миссиягез дип әйтәбез. Кая гына эшләсәгез дә, министр булып эшләсәгез дә, декан булып эшләсәгез дә озак еллар. Укытучының гомумән миссиясе кыскача гына әйткәндә нәрсәдән гыйбарәт? Бүгенге укытучыларның менә үзләренең эшләрен эшләвен сез күреп торасыздыр дип уйлыйм, чөнки сез барыбер ераклашмагансыздыр шул өлкәдән, хәбәрдар дип уйларга кирәк. Менә аерыламы бүгенге укытучының? Укытучының төп вазифасы укучыларга тирән белемнәр бирү һәм тәрбия бирү. Менә шушы ике максатны тормышка ашыру өчен укытучы әлбәттә белемнәргә ия булырга тиеш. Үз фәнен бик яхшы белергә тиеш. Үзенең фәненә якын фәннәрендә буенча да мәгълүматы булырга тиеш. Аннан тыш укытучы тәрбиясе дә бит әле ул. Матур итеп сөйли белергә тиеш. Матур яза белергә тиеш, рәсем ясый белергә тиеш, лозунгылар яза белергә тиеш, бер музыка коралында уйный белергә тиеш. Кыскасы Мәхдиев әйтмешли, Мөхәммәд Авай әйтмешли, ул бәрәңге ашамаска тиеш. Бәрәңге ашамаска тиеш. Менә рус ширкәвендә эшләүчеләрне әзерли торган семинарияларда анда керүчеләргә ике генә шарт куялар. Төсе буе һәм тавышы. Калган эшләп бетерәләр шунда, әйме? Баритон тавыш, бас тавышы булса, мотор төсе бите буесыны булса, моннан кеше чыгаралар. Безгә укытучыларга булай дип кенә булмый, әле безгә күп кенә эшләргә кирәк. Менә мин җәләпедәшләрен бетердем мин. Безгә анда музыка дәресләре керде. Мин шунда мандолинда, скрипкада, фортепианда, гармонда уйнарга өйрәндем. Мотор язарга өйрәндем. Җырларга өйрәндем, биергә өйрәндем һәм башкалар. Менә булар бит башка педагогия уку йортларында булар юк, институтларда булар керми. Шуңа күрә минем уйлавымча, укытучы чын укытучы булсын өчен башта педагогия бетергә тиеш. Аннан соң педагогия югары уку йортларына керергә тиеш. Шулай булганда ул тулы канлы укытучы була һәм чын үзенең бурычларын түгел үти ала. Матур тәрбиясе дә була, яхшы белемле укучылар да хәзерли. Менә соңгы вакытта күзәтелгән оптимальләштерү дип әйтик, инде без аны ямьсез сүз инде ул, кыскарту дип әйтәбез татарча әйтеп әйткәндә, ләкин икене бер итү берсен юк итә инде ул, дип әйткәндә. Менә шундый принцип белән педагогия институтының кушылуы университетка, менә бу педагогик кадрлар әзерләүгә зыян салды дип уйлыйсызмы? Бу мәсьәләдә минем фикерем оңай түгел. 100 елдан артык эшләгән педагогия институтын бетерү дөрес булмады. Университетка кушылды. Университет аны үзенең төп алга куйган төп максат итеп карамады. Менә мин 10 елдан артык шул кушылгач эшләдем бергә. Безнең белән кызыксынучы да булмады. Бернинди ректоратка да бу эшнең торышы турында тикшерү, сөйләшү дә юк, берәр дә юк. Иң кызганышы укытучы кадрларны хәзерләү түбән дәрәҗәдә башкарыла башлады. Мәгариф учреждениеләренең матур эшләү өчен кимендә 4 шарт кирәк. Беренче материаль техник базасы яхшы булырга тиеш. Икенче югары квалификациялы кадрлар. Өченчесе төпле белем стандарты, яхшы дәреслекләр, уку кирәк-яраклары. Дүртенчесе алдынгы педагогик технологиялар. Менә бу укытучылар хәзерләү дигәннән университет хәзер ничек әзерли? Мин физматта эшләдем. Физматта без һәр елны 150 математиклар ала идек беренче курска. Бу пединститут вакытында. Пединститут вакытында 75 физиклар төркемен ала идек. Хәзер ничек? 25 тән арттырмыйлар математиклар төркеменә дә, физиклар төркеменә дә.
Һәм булар киләчәктә шушылар барып җитә әлсә мәктәпкә, нәрсә эшли безнең мәктәпләр. Әлбәттә шул 225 бала алып та Кытлык бар иде, ме? кытлыклар бар иде. Хәзер ул бер 10-15 елдан безнең менә бу әзерләгән кешеләр бетеп барганда нәрсә күрәчәкбез без? Бу куркыныч әйбер. Кичекмәстән пединститутны бастырырга кирәк яңадан үз урынына. Шулай эшләмәгәндә без укытучылар хәзерләүне, мәгариф эшенең торышын бик йомшартачакбыз. Укытучының бүген менә сез әйттегез, укытучы белем бирергә тиеш һәм тәрбия бирергә тиеш дип әйттегез. Мин укытучылар белән ишаралашам, үземдә хатırım укытучы булганлыктан шандырып әйтә алам, аларның бүген тәрбиягә бик аз вакытлары кала. Чөнки алар бик күп бюрократик отчетлар белән шөгыльләнәләр, бик кирәкмәгән кагаз эшләре белән мәшгуль алалар. Аларның хәтта укытырга да бик аз гына вакытлары кала. Менә бу җирадан ничек чыгыра, бу җираны ничек изергә? Кагаз эшләрен кирәкмәгән башка эшләр белән шөгыльләнүне киметергә яки бөтенләй туктатырга кирәк. Укытучы дәрес планы төзи, дәресен уздыра, тәрбия чаралары, тәрбия планы буланың, шул тәрбия чараларын эшли, укучылар белән эшли, шуның белән аның эшләү нәтиҗәсе дә күренә. Хәзер аның вакыты калмый. Башта бер төрле план отчет төзеләр, аннан икенче төрле, аны техник чараларга электрон форматта, электрон форматта күчерәләр, төрлечә эшләп аның алҗап хәле битеп туктай укытучы. Аның төп эшен башкарырга вакыты калмый. Һәм шунлыктан мәктәпләрдә бүген чәчәгә торган репетиторлык килеп чыга торгандыр дип уйларга кирәк инде. Бар, аларда бар. Кызганычка каршы безнең тапшыруыбыз азагына якынлашып килә. Васил әфәнде, Марсель Пруст сорауларына күчәбез. Siz иратлардагы нинди сыйфатларны югары бәялисез? Хезмәтен яратучы, гаиләсен яратучы һәм туры сүзле тырыш кешеләрне уңай карыйм мин. Хатын-кызлардагы нинди сыйфатларны? Хатын-кызларга мөлаемлык, иренең эшенең дөрес бәялый белүче, балаларын яратучы һәм һәр вакыт алга карап эш итүчеләрен бәялыйм. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Алдалашу, дөрес сөйләмәү. Бер әйберне уйлап, икенче төрле сөйләп йөрү. Менә бу иң начар әйбер. Тарихта яратмаган шәхесләрегез бармы? Гитлерны да яратмыйм мин, дөрес сугыш башламады дим. Сталинның холкын яратмыйм. Ленинга караш үзгәрүгә дә бик күңелем риза түгел. Нинди девиз белән яшәдегез гомерегез буе? Тормышта. Һәр башкарылган эшеңне намус белән башкар. Артта калма. Һәм үзеңнең халкыңа һәр вакыт ярдәмең тисен дигән тезис булды. Амин, шулай булсын. Менә шу девиз безнең барыбызга да шундый девиз белән яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт. Хәерле гомерләр насыйп булсын сезгә. Рәхмәт. Барысы да үтәр дигән бер акыл иясе. Монысы да шул исәптән. Ләкин шул сынаулардан соң да кешелегебезне саклап кала алсак дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик.